Авылды борсыган проблемалар етерлек. Кайда һыу, кайда насар юлдар мәсьәләһе көн кадагында тора. Ургада авылында бына нисә елдар урындагыларны һыуһызлык проблемаһы йонсыта. Ошо көндәрдә район хакимияте белгечләре, прокуратура органнары һәм курултай депутаттары катнашлыгындагы үткән халык йыйыны янә ошо мәсьәләне тикшерде. Ургада авылы биләмәһенә һыу селтәре үткән быуаттың 70-нче елдарында үткәрелгән. Әлеге көндә улар бик нык искергән. Белгечләр әйтүенсә, һыу үткәргес торбаларының 86% күптән заман һынаудан үткән. Авыл халкы өчен, бигрәк тә 2 катлы йортларда яшәгән кешеләргә был яшәү шартларын авырлаштыра. Бигрәк тә яй айдарында халык эсәр һыуһыз интегә. Әлеге көндә авылга һыу көненә 2 тапкыр, иртәле-кисле 3 сәгатьләп кенә бирелә. Әрменаны қайтып оқып, мұнда келіп іше басалым, хама істейм. Сонда білем, сонда һыу үткәрделәр. Һыуды үткәрделәр. Сонда бір һыуда бірінде торбаларда астырганнар юк. Ургада авылы халкы мөрәҗәгате менән был мәсьәлә буенча тиешле белгечләр һәм органнар, шулай ук район хакимияте лә шөгыльләнә. Проблема етди булганлыктан ул игътибар үзәгендә. Ошо көндәрдә авыл халкы, район прокуратураһы, шулай ук дәүләт йыелышы курултайы депутаттары, район хакимияте башлыгының торлак коммуналь хуҗалыгы буенча урынбасары халык менән берлектә һыу селтәрләрен, канализация торбаларын рәтләү өчен яңа эш планы кабул итте. Шулай ук авыл халкын борсыган башка бик күп мәсьәләләр тикшерелде. Я многодетная мама, у меня 4 детей, я живу вот на этом коммунистическом 13, там у нас канализация текет. Канализация у нас текет прямо в больницу. Здесь мы не можем проходить. Все воняет, все в квартиру идет запах. Очень тяжело это все. И в микрорайоне Узян дорогу нужно сделать твердое покрытие, из щебня хотя бы. Потому что там нижняя часть улицы на возвышенности, а мы находимся вот в нижней части, и большинство у нас там пенсионеры, если вдруг скорую вызвать, дороги нету. Район үҙәгенән йыраҡ булуға ҡарамаҫтан, Ургада ауылында бик күп әүҙем, тыуған ерем тип янып йәшәгән кешеләр йәшәй. Вопрос по решению водоснабжения по поселку Ургаза требуется незамедлительного решения. Видение есть, понимание есть. В ближайшее время, я думаю, что будут какие-то продвижки. Мы со своей стороны, как депутатский корпус, тоже примем активное участие, окажем содействие по продвижению данного проекта, потому что здесь нужно решать задачу системно и командная должна проводиться работа. Был сара әле көн ҡаҙығында ҡала. Һыу мәсьәләһе бер көндә генә хәл ителә торған проблема түгел. Ваҡиғалар ағышын беҙ ҙә күрһәтеп барасаҡбыҙ. Раушания Рахимова, Рим Янтурин, Булат Юламанов, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.